Хайырлы көн, хөрмәтле җәмәгать. Айтым бар бит. Нәрсә ди? Күп яшәгән түгел, күп күргән ди, шуның кебек. Мәсәлән, шит якларга барып чыксаң, дөнья күреп, кемдер әнә күңел ачам дип хатта сәяхәтләр кыла да, шатланып кайта, кемдер нәрсә ди әле. Лермонтовта бит әле Белла бар бит, шундый әсәре, шундай әйтә. Ул ди прозада әйттеләр, тауларда ди. Аминаны тәрҗемә, шагыйрь юлларына салдым ди, чөнки привычка вторая натура дип әйткән Лермонтов инде. Шуның кебек нәрсәгә өйрәнәсең. Безне журналистларны өйрәттеләр анализ ясарга. Шуңа күрә, мәсәлән, шул Кабардино-Балкар халкында җирендә, мәсәлән, барасың, анда халык үзе ясый. Бездә бит җәмәгать теге сыр ди шуны. Бездә бит ул сырларны күп тоталар иде. Бик сирәк ясыйлар иде. Мин әле ахыргы ел әни мәрхүм яшәгәндә, ул вакытта рөхсәт булсын, авылга кайткан дим. Авылда күрше Крашин ханымы миңа юлга шуны ясап биргән. Шундый. Төркләр пайнир дип әйтә. Шуны ясаган. Бездә авылларда соңрак 90-нчы еллардамы, ничәнче менә соңрак ирек булды сыер тотырга. Әмма алар шундый белән шөгыльләнмиләр, җитештермиләр, хатта белмәдем мин анда иткәнне кибеттән алалар иде. Булгандыр бәлки. Хәзер дә күренми. Фабрика кечкенә нәрсә шул теге безнең кечкенә нәрсә җитештерү урыннары бардыр бәлки каядыр. Әмма шәхси кеше ясамый бездә бер кайчанда. Аны хатта күрмәдем мин аны ясаганнарын. Бердә күрмәдем. Бу Кабардино-Балкарияда хатта базарларга барасың, шуны сатып торалар. Анардан башка мен бер видео төшергән идем. Анда төрле пияла банкыда балга батырып ясаганнар. Нәрсә теге нәрсәне инде наратның. Наратмы? Әйе, шыршы елка, бу нарат, ягъни сосна, шуның шишка дип атыйлар. Шуны балга батырганнар. Ул ди менә бронхиттан файдалы ди хатта. Белмим менә мин былтырмы, җәйкеннеме, 3нче елмы анда күл бар. Күл шишмәләрдән тора ул. Янында муча, шунда тирләп савында. Салкынга нитәдер, үпкәгә ләкте, салкын тия башласа, үпкә уртадыр. Үпкә уртадыр. Инде мин хәзер дә салкын тиде. Кайтканда шунда мин мәсәлән кара шалкан диме, шуны бал белән итәргә дигәннәр. Кулландым, бик күп күләмдә кулландым, әмма бик сизмәдем. Файдасын бик сизмәдем алай. Барыбер андый рәвештә булмады инде. Авыртып, барыбер ни үпкә салкын тисә, бер үпкә шул гел итеп торадыр. Мин аны балконда салкында йокларга яратам, шунда бәлки бер тарафымда, бер ягымда ятканга күрә, бәлки ул никәндер дип. Детский сюрприз мәнәсәме? Киндер сюрпризме? Шунда бер якка яткач, шул бәлки анда бер үпкәдә сулар аккандыр дип, шулай дип уйлаган. Шуннан менә
Мында барсам, Кабардино-Балкарияда хатта шул төрле банкалар бер сәйтә менә ул ди шул наратның шишкалары дип атаса вакына шуны көн сайын берәвен бал белән ашасаң файдалы була ди. Белмим, аны мен алып кайтуга күрә салкын тигәч тизен ашаган идем. Юлда чөнки тегендә дә йокы булмады. Хырылдадылар күршеләр. Инде аэропортта да төн буена салкында утырдым. Шуңа күрә кайтсам, тамак авырта. Тагы да әйтәс килә, мен юлга чыгу алдыннан базарда 1,5 литр кәҗә сөтен алган идем. Иммунитетны күтәрәм дип. Ул киресенчә салкын булгач тамакка тиде. Җәмәгать, тамакка тиде, әмма үпкәгә тимәде. Үпкә сизелми, гел салкын тисә сизәдер, мәсәлән, үпкә уртадыр. Аны мин искә төште. Бер адам без белән шул барган әйткән иде. Миндә ди үпкәм авыртадыр иде. Тауга менеп төшкәч ди туктады ди. Мин дә үземнән шуны сиздем. Мин хаттан да йөгергәләдем. Әле мин анда Коръән сүрәсендә кычкырып укыган идем. Йомга көнне бәлки Алла берсә куйырмын аларны. Тауларда йөгереп йөрдем, кычкырып йөрдем, җырлап йөрдем. Төрлечә инде тауларга мендек хатта ничә тапкыр. Шул бәлки теге урыс әйтә разряженный воздух ди, һава. Шул бәлки шул файдалы булгандыр ул. Аннан төшкәч таудан 3,5 километр биеклеге. Шуннан төшкәч хатта үпкәнең ягы авыртмый башлады. Инде бу файдасы, зыяны булмас дип ашап куйдым инде аны шәйләр белән ниләрен шул теге. Кайткач салкын тиде бит тамакка. Тамакка тиде, үпкәгә тимәде җәмәгать. Йитәлләдем, элек йитәлләмәй алай бит булмыйдыр, тик үпкә авырткан буладыр. Менә шулай тамак авыртадыр, әйе, бу юлы. Яман авыртты тамак, чөнки ул салкын ярамый сөт беләм инде, мин шунда да елныр азгына алай да салкын булмады шунда. Бик сизмәс дигәнем ул бәрбер бәрә икән. Төн буена аэропортта салкын, ул кайткач салкын. Бездә монда салкын инде беләсез, Татарстанда бөтен нидә салкын җилләр булган. Шуны әйтәс килә. Нәрсә сөйләп киттем әле. Беренчедән шул теге файдасы тауга менү, икенчедән менә шул наратны әйберләре балда. Иң мөһим әйтәсем килә. Төрле алар җитештереп торалар. Алар эш юк ди анда ди. Җитештереп торалар. Бөтен нәрсә товарларны ди анда. Кеше киемем мәсәлән. Мин хатта свитерме нәрсәме матур гына алдым. Үзләре шунда бәйләп утыралар хатта сатып. Менә бу төрле баллы нәрсә эшлиләр. Безнең халык кызганычка каршы игътибар итмәгән, мин интернетка куйган идем байлыгы дип. Тагы нәрсә, күп нәрсәләр, төрле. Безнең татар халкы элек бит шундый оста булган, төрле нәрсәне җитештергән. Хәзер кая киткән ан осталыгы? Сәләтләре кая киткән? Менә шундый сорау, төп сорау бирим дигән. Кая киткән безнең халыкның шундый сәләтләре? Алар әйтәсем килә, исереп йөргәннәр күрмәдем. Алар бит баш тартмыйлар. Анда, мәсәлән, анда-санда утырып ишәләр. Бездә инде аны аерым сөйләп тә тормыйм инде. Хәзер дә кыскартып кына. Кафега мәсәлән керәсең, анда керәдә бер үзең акценты сизелеп тора, татар икәнне 100 грамм шәдә китә, әлләнсә такылдап китә, әллә кем ул шунда. Менә күрдегезме? Халкыбыз ничек үзгәргән, бузылган. Тегендә халык үзен тота белә. Кызу булса да, таудагы яшәгән халык, алар таулы халыклар кызу булалар. Әмма бу шуңа карамастан алар тәртип сакларга тырыша. Каядыр Себергә барып эшлиләр ди. Акча эшлиләр, ясыйлар, хатыннары көн буена базарда кием бәйләп утыра. Менә булар да хатта әйтәм. Шул бит кара шалканны әйтәләрме? Шуны бит үпкәгә файдалы дип. Нигә менә шул? Ул бит бал белән кушса ди, аның согы чыга ди, хатта суу ди, шул ди файдалы ди. Ник шулай консерв ясамыйлар алар? Безнең ханымнар шунардан көз көнне ясап куйса, ул сакланып, кыш көнне мәсәлән кеше чирләсә, үпкәсенә салкын тисә, ул менә бик файдалы дип сатыр иде.
Алар ул кипкән шалканны саталар хатта. Булса акча эшли белмиләр. Сәләтне югалткан безнең халкыбыз. Бүтәннәре шикләүкләрне балга салып, ул да файдалы иммунитетны күтәрә дип, төрле кичкенә банкалар чыгарга була бит. Юк, бездә менә тузлы ясыйлар. Урамда бәйләнеп утыралар, ал. Бигрәк нәрсә әйтәләр, агрессивный реклама ди, амында әбиләр инде теге гүл нәрсә ди, гүл җимешне инде шәһәр читендә кама буенда тулып тора ул. Шуны китеп барасың, бәйләнәләр, ал инде ди, имеш акча кирәк. Уйлап чыгар бүтән бер нәрсә кирәк нәрсәне. Мин бит чыгарып кирәкмәгән нәрсәмне ал дип бәйләнмим урамда кешегә. Теге нәрсә дип әйтәләр, тагы оныттым әле урысча, сары шундый ни. Менә ашыкканда, шунда кызганычка каршы, шул кирәк чагында дулкынланып искә төшерә алмыйсың. Шундый тагы җимешләр бар инде сары шундый тик. Файдалы дип. Шуны бәйләде. Шәһәрдән читкә чыксаң, шәһәрнең читендә кама буенда тулып торалар. Нәрсә генә юк анда. Ташланган алма бакчалары. Алмасы матур, әмма мин алдан алып кайттым тегеннән алма. Туйып булмый, аны баллы шундый. Амында әйтерсең әши бер резина хатта. Шундый әшәке тәме ашап булмый. Әтегеләрне алып кайттым, бик тәмле шундый. Күрдегезме җәмәгать? Шундый бер нәрсә эшләп шундыйлардан ясап банка кичкенә генә ясап халыкка сатырга була бит менә. Мәсәлән, ул бит шул кара шалкан, мәсәлән, кибә башлый, амында балга салып тотсаң, кайтта файдалы ул. Катмый, балы утыра бит, монда утырмый. Шул төрле җимешләрне берен ишетмиләр, шул теге варенье, файдасыз ул күңел ача торган шикәрне күп салалар тутырып шуны ал диләр. Тагы нәрсә ал диләр. Сәламәтлек кеше кайсы вакытта ул әле кибеткә барганда төрле ризыклар хәзер. Урамда киосклар тулы, пекарнялар тулы, бөтен нәрсә тулы хәзер шунда баллы нәрсә белән. Ул кеше алмый, булар зарлана, бәйләнә, хатта урамдагы бәйләнә сиңа ал инде, менә акча кирәк, ал инде. Эшләгез, яхшылай чыгарыгыз кирәкне, кирәккә ширләгән кешегә менә бу файдалы, менә шунардан файдалы, шундый нәрсәләрне. Кемдер кызыксынып бер кичкенә банка алыр файдасы булса, ул бит халык белә, файдасы бар дип мәсәлән. Әйтәм, шул кара шалкан кибәдә кала ул, шуны бит банкага, кичкенә банкага эретеп шулай банкасын яхшылап яуып сатырга була файдалы дип. Кеше һәр ширле аптекада бетерсә кыйбат. Ни ди аптекаларда мин дару алып ни хәтле акча чыгып китер. Шуннан бер ягыннан шул бәлки файдалыдыр ул теге наратның бер нәрсәләре балга эреткән. Икенчедән инде шиксез инде тауга менеп кайткач шул бәлки шулда файдасы булгандыр бик күп. Халык уйламый. Кешегә кирәкне. Акча кирәк, тырыш, хәзер акча табу бик уңай нәрсә түгел. Мин менә журналист буларак аңладым, элек мин барасыңмы чит илгә менә монда, барасыңмы Таҗикстанга, барасыңмы Төркиягә, барасыңмы фәлән җиргә, барасың дип торалар хатта. Хәзер бик еш тәкъдим итмиләр. Элек журналист буларак мин аларга кирәк идем. Тегене барып кайт яз, менә моны яз дип әйтәләр. Халыкара журналист буларак. Хәзер юк. Анда-санда була кайсы вакытта. Акча табу уңай җир ни түгел. Китап язуда уйлыйлар үзләрен, мәсәлән, товарларын кыйбатка саталар, кайсы байлар. Китап чыгу уйлыйлар, ул 3 тиенгә төшә дип. Ул кыйммәт бик эшендә. Менә шуның белән тамамлыйсым килә. Тагы бәлки кабатлап сөйләрмен, чөнки кемдер менә ваимсыз кала. Миндә шундый гадәтем бар, мин ул мәсәлән тыңлыйм. Ничектер бүтән фикерләрдә батасың да уйлар. Шунасын хатта уйламыйсың, соңдан кара дип хатта шундый ачыктан-ачык аңлый башлыйсың. Шуңа күрә әйтәс килә, сәламәтлек хакында ул борчылсагыз, минемчә кемдер шундыйны ясап
кулланыгыз. Кызыксынсагыз, мен сезгә аңлатып бирмен тагы тапкыр, бер тапкыр. Кем байыс килә, алар да халык өчен эшләргә кирәк беренче. Бал нәрсәләрне чыгарып, тузлы нәрсәләрне чыгарып, хатталар лечи дигән ясыйлар да кыш буена каядыр юк. Яз көне әшчилләп йөргәндә юк, асыңдан инде май аенда урамда нигәдер май аенда чыгарып бәйләнә башлар ал дип, анда инде мондый да чыга ашарга төрле яшелчә. Шунда да бәйләнеп яталар ал дип. Анда инде исеңдә китми. Җәмәгать шун белән тамамларга рөхсәт бирегез, мен чөнки артык булай да сөйләдем. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.